көзләре матур төсләр белән килә. 1 октябрь өлкәннәр көне уңаеннан сезнең барыгызга да җан тынычлыгы, матур картлык, уңган балалар, ихлас шушындый җан җылыгызны бүлешүче якын дуслар, тормышны яраткан шушындый, тормыштан яшәп туймаган өлкәннәребезгә бары тик яхшылыклар телим. Тормыш матур, яратыйганы, балаларны сөйик, аларга кулыбыздан килгән дугаларны өйрәтик, аларга урын-урын җай гына, тамызып кына үгет нәсихәтләр бирик. Безнең өлгебездә алар яшәячәкләр. Яшь буынга ышанычым зур, һәм сезгә дә шул матурлыкны теләп калам. Бәйрәм белән сезне